لله من أسمائه 99 من بعدها يتلون جزاء محصيها دخول الجنة كما رواه في صحيح السنة أبو هريرة عن المختار صلى عليه. Әссәламү галәйкүм вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһ, хөрмәтле видео тапшыру караучылар. Субханаллахи вә бихәмдихи, субханаллахил газим. Аллаһуммә салли вә саллим галә нәбиина Мухаммад. Бүген без сезгә декабрь аеның видео журналын тәкъдим итәбез. Рәхим итеп карагыз. Алдагы берничә минутта. Олы Кайбыч районына эшлекле сәфәр кылынды. Районыбыздан олы юлга чыктылар. Мәчетләрдә тәҗрибә алмашулар дәвам итә. Киләчәк буын сәламәт булсын өчен өстендә эшләү бара. Хаҗиләр мәчетендә узган елга нәтиҗәләр ясалды. Мохтаҗларны ашату дәвам итә. أبو هريرة عن المختار صلى عليه الله في الأعصار. 7 декабрь мөхтәсибебез Илмир хәзрәт Хасанов Олы Кайбыч район мәчетенә эшлекле сәфәр кылды. Сүзне Кайбыч имам мөхтәсибе Дамир хәзрәт Гыйниятуллин башлады. Тәһарәтханә ясарга ярдәм итүчеләргә бүләкләр тапшырды. Буа район имам мөхтәсибе Илмир хәзрәт кичә барышында тәһарәт һәм аның фазиләтләре турында вәгазь сөйләде. Ахырда халык сорауларына җавап бирде. Намазга басканда көнгә 5 мәртәбә без тәһарәтне алабыз. Поэтому Аллаһ субхана тәгалә иманның яртысы булып тора ди. Менә шул тәһарәтне булу. Вальхамдулиллахи тамлаул мизан. Әлхамдулилла дигән сүз. Менә бу хадис тәһарәт белән башлана. Әлхамдулилла Аллаһ Тәгаләгә хамд дигән сүз бу мизан. Мизан кыямәттә булган мизан үлчәү дип әйтәбез инде. Ул шушы үлчәүне яхшылык белән тутыра. Әлхамдулилла дип әйтсәк, әгәр дә Аллаһ Тәгаләне мактап җирсәк. Ва субханаллахи вальхамдулиллахи тамлаан. Менә субханаллах дип дигән сүз бу Аллаһ субханаху ва тааля бөтен кимчелекләрдән пак дип әйтәбез. Догалар кылынды, видео тасма күрсәтелде һәм вәгазь кичәсенә килгән барлык тыңлаучыларга 2024 елга стена календаре бүләк ителде. Хәзрәт, бик матур эштәге вәгазь булды. Чөнки бу да бик мөһим нәрсә. Әйтик, менә монда бит инде гадәттә, менә безнең мәчеткә, вәгазьгә гадәттә намазда булган, ким дигәндә җомгага җиргән кешеләр җыела шулай бит. Шуңа күрә безнең бөтенебез өчен дә менә бу тәһарәт мәсьәләсе бик кирәкле, бик мөһим мәсьәлә. Шуңа күрә сезгә бик зур рәхмәт. أبو هريرة عن المختار صلى عليه الله في الأعصار. 13 декабрьдә мәдрәсә ишегалдыннан 20 кардәшне гомрә хаҗына озату булды. Аларны Буа мөхтәсибе Илмир хәзрәт Хасанов җитәкләде. Казан шәһәреннән бу группага тагын 50 кеше өстәлде. Төркем Казан Стамбулга, Стамбулдан Җидде шәһәренә самолет белән очты. Җиддедән автобус Мәккә кунакханәсенә илтте. Гомрә кылдылар. Хаҗиләр көн саен 5 вакыт намазны Харам мәчетендә укыдылар. 18 декабрь Мәккә шәһәре буйлап экскурсиягә бардылар. Гарәфә, Саур таулары, Мина, Муздалифә кебек Мәккә шәһәренең изге җирләре белән хисләнделәр. Аллаһ гомрәләрен кабул итсен. Амин. أبو هريرة عن المختار صلى عليه الله في الأعصار. 24 декабрь Әбу Ханифә мәчетендә мәчет каршында укытучы мөгаллимәләрнең эш тәҗрибәсен уртаклашу мәҗлесе үтте. Мәҗлесне Ильяс хәзрәт Сабиров Коръән укуы белән башлап җибәрде. Әлхәмдүлилләһи раббил аламин аррахманир рахим. Малики яумиддин ияка нa'буду ва ияка nasta'in. إلهي ثوابي ختم كلامي بالروح سيل الأنام عليه أفضل الصلاة والسلام. Марат хәзрәт Хайбуллин мәчет эшчәнлеге белән таныштырып узды. Килгән кунакларга үзенең рәхмәтен җиткерде. Алхамдулиллахи раббил аламин вассалату вассаламу ва аля алихи ва асхабихи аҗмаин. Аллаһумма салли галя сайдина Мухаммадин ва галя Мухаммадин ва саллим. Мин сезне бик шат менә шушы ял көннәрендә, мәшәкатьле көннәрдә барча эшләрегезне калдырып, килик әле мәчеткә. Яшьләрнең эшләрен күрик әле. Менә шушы ният белән, максатыгыз белән килгәнегез өчен Аллаһ Тәгалә барыгыздан да, барыбыздан да разый булып, менә шушы күркәм гамәлләребезнең хәерле нәтиҗәсен бу дөньяда һәм иң хәерлесен ахирәттә барыбызга да Раббым күргә насыйп әйләсен. Аннан гыйлем бирүчеләр замана алымнарын кулланып, мәчеттә укытылган дәресләрнең алып барылу тәртибе белән таныштырдылар. Кунаклар изге хезмәттән бик канәгать калды. Соңыннан апалар табын артына утырып, мәхәллә эшчәнлеге турында кыскача ролик карады һәм аралашуларын дәвам иттеләр. Үзегезнең эшегезне күрсәтегез. Сөйләү, сөйләп, ул сөйләү берәбер, мин хәзер мобайлда берсен сөйләм. Менә бу мәчеттә бөтен әйбер дә бар. Бөтен әйбер дә бар инде безнең күзлектән чыгып караган чагында. Бөтен бүлмәләр дә шулай яхшы ясалган да, бөтен шулай оештырылган. Ну, Марат хәзрәт, сезнең иң зур байлыгыгыз менә шушы мөгаллимнәрегез. Мөгаллимнәр, мөгаллимәләрегез һәм дә Ильяс хәзрәт мөгаллиме. أبو هريرة عن المختار صلى عليه الله في الأعصار. Мәдрәсәдә якшәмбе саен малайларны спорт күнегүләре аша физик яктан чыныктыру оештырылды. Һәр атна Казан каласыннан тәҗрибәле тренер Искәндәр Ильясович кайтып, махсус спорт залында аларга физик күнегүләр, көрәш, паркур өйрәтә. Егетләр бу занятиеләрне бик көтеп алалар, яратып йөриләр. Ахырдан спортчыларга тәм-том белән чәй эчү каралган. Рәхим итегез. أبو هريرة عن المختار صلى عليه الله في الأعصار. 29 декабрь Хаҗиләр мәчетендә 2023 елга нәтиҗәләр ясалды. Җыелышны Мөслим хәзрәт Каригах сүрәсе тәфсире белән ачып җибәрде. Аннан Илмир хәзрәт узган елга хисап ясады. Кайбер мөһим чараларга аерым тукталды. Тахфиз үзәге ачылды. Милли дини илһам үзәге эшли башлады. Шишмә проекты сафка басты. Мәдрәсәнең беренче катына капиталь ремонт ясалды. Госман мәчете яңартылды. Үзәк мәчете ремонт эшенә тотынды. Шушы ачылган үзәкләр, проектлар, ремонтланган мәчет мәдрәсәләр алга таба гөрләп эшләп торсын. أبو هريرة عن المختار صلى عليه الله في الأعصار. Шәһәребездә 10 айдан бирле кеше приюты уңышлы эшли. Ул мохтаҗларга кайнар бушлай туклану пункты булып тора. Бу хайрия пунктына садака китерүчеләр зур ярдәм итә. Райондашлар азык-төлек белән мөмкин кадәр ярдәм күрсәтәләр. Ярмалар, токмач, салатлар китерәләр. Нәзимә Сөләйманова көн саен кайнар аш әзерли, аны төрләндереп тора. Приют ярдәмендә көн саен 100дән артык кеше хәләл ризык белән тәэмин ителә. Мондый салкын көннәрдә дә пунктның эшчәнлеге тукталмый. Кешеләр килә, кайнар төшке аш ала. Ислам дине төрле милләт һәм дин кешеләре арасында игелекле, ихтирамлы мөнәсәбәттә булуны таләп итә. Бер садака мең бәладән коткара. Онытмагыз, кардәшләр. Мөмкин кадәр финанс яктан да ярдәм итүегез сорала. QR-код сезнең экраннарда. Изгелек кылучылардан Аллаһ разый булсын. أبو هريرة عن المختار صلى عليه الله في الأعصار. Шуның белән эфирыбыз ахырына якынлашты. Студияда сезнең белән мин Лилия Валиуллина булдым. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, хөрмәтле дин кардәшләр. لله من أسمائه 99 من بعدها يتلون جزاء محصيها دخول الجنة كما رواه في صحيح السنة. أبو هريرة عن المختار صلى